Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Студиядан сезне сәламлыйм мин Айзилә Батырханова. Тапшырыбызның иҗат төркеме һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы һәм матур эш көне теләп кала. Бүген 25 июль, пәнҗешәмбе. Көннең кайбер истәлекле вакыйгаларын барлабызык. 2014 елдан башлап 25 июль көнне тикшерү органнары һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. Ни өчен бу көн сайланганмы? Чөнки Петр I 1713 елның 25 июлендә илдә тикшерүләр алып бару өчен махсус оешма төзелү турындагы указга кул куя. Бүген шулай ук су өсте полициясе хезмәткәрләренең дә һөнәри бәйрәмнәре. Әлеге хезмәткәрләр 19 гасырның 2нче яртысында Александр II указы белән 1867 елда барлыкка килә. Су өсте полициясе су белән бәйле булган объектларда тәртип саклый. Быел татар театрлары җәйне яңача итеп үткәрә. Алдагы елларда барлык театрлар җәйгә ялга бер вакытта чыкса, быел исә труппалар бер-бер артлы ял итә. Мәсәлән, Тинчурин театр артистлары ял итеп безне матур спектакльләр белән сөендерергә инде әзер. Шулай бит, Илфак? Шулай, сәлам хөрмәгезгә дә. Исәнмесез, әйе, сөйләп китегезче, менә нинди спектакльләр белән каршы аласыз безне? Без бу Тинчуринның легендар әсәре Сүнгән йолдызлар белән башлап җибәрәбез. Һәм узган елның сезон ахырында да без шуны уйнаган идек. Сүнгән йолдызлар белән яптык, Сүнгән йолдызлар белән ачып җибәрәбез. Бу кайсы көнне булачак? 29 июль бу безнең тарихта. Мәсәлән, минем тарихта бу беренче тапкыр, чөнки без гадәттә безнең сезон ачылачак 15 сентябрьдә Тинчуринның туган көне. Ләкин быел бит инде безнең шундый үзенчәлекле җәй, театрлар алмашып чыгалар. Әле менә Камал театры белән Кариф театры яңа гына ялга китсә, біз инде ял итеп эшкә керешәбез, Алла бирсә, тамашачыларыбызга үзебезнең спектакльләрне бүләк итәчәкбез. Һәм инде менә шушы август ае буе безнең спектакльләр, комедиялар белән тамашачыга алдында чыгыш ясаячакбыз. Бик күңелле һәм үзенчәлекле җәй булды әле быел. Әйе, барлык афишларны инде сез сайттан да карап таныша аласыз, кадерле тамашачылар. Шулай ук сез бит әле экскурсияларда оештырасыз, Илфак. Әйе, менә бу экскурсияларда ничек катнашып була, нәрсәләр була анда, шулар турында да сөйләп китсәгез иде. Бик гади, аның өчен безнең Тинчурин сайтына керсәк, анда аерым бер бүлек бар, бөтенесе ачык, укый белгәннәргә күренеп тора. Шунда басасыз, һәм анда сайлау мөмкинлеге дә бар. Без быел 3 экскурсия тәкъдим иттек. Аның берсе килен алу, кыз алу йоласы, ул безнең фольклорга нигезләнгән, театральләштерелгән. Анда инде кияү белән кәләш булып, мәсәлән, сез тамашачы булып керәсез дә, билет алып, һәм сездән ясыйлар сайлап алалар кияү белән кәләшне. Һәм үтәргә тиешбез инде без, менә килен алу йоласы бар бит әле. Егет кеше бөтен йоланың җиренә җиткереп, анда утынын да кисә, катыктан ашкыч та эзли. Шундый үзенчәлекле теге интерактив кебегрәк ярышлар белән бара. Һәм инде ул кияү белән кәләшне түгел, анда бөтен килгән кунаклар да катнаша, анда җырлар, биюләр белән үрелеп бара инде. Һәрбер кагыйдәсен үтибез. Аннан соң икенче экскурсия ул да булса Тинчурин, бөек шәхсәт Тинчуринга багышланган, ул безнең шәйләр яраткан һәм үзенчәлекле шәй экскурсиясы булачак. Ул безнең шәйханәдә инде, кафеда булачак. Анда шушы шәйләрне аерым бер кыйблекле капчыклар бар бит әле. Шунда үзең ничек ушыйсыңа сайлап алып, тәмләп, җыеп, менә шушыны тегеп алып китә аласың. Шаксын шундый шәй капчыкларын дип әйтик инде бәләкәй генә. Аны ясау остаханәсе булачак һәм әлбәттә анда Тинчурин хакында да сөйләүләр булачак инде. Һәм тагын бер үзенчәлекле экскурсия, ул да булса оркестр. Минем иң яраткан экскурсия, шуны әйтәм, чөнки киләбез тамашачы буларак. Ул инде Ильяс Камалов җитәкчелегендәге тулы оркестр, алып баручысы Рөстәм Гайзуллин. Анда килеп керәсең. Башта инде Сәйдәш белән Тинчуринның уртак җимешләре, бергә эшләгән әсәрләрдәге көйләр уйнала. Һәм сез теләгән, мәсәлән, әйтәсез, нинди көй тыңлар идем дисез. Һәм оркестр сезгә шундук уйный шул әлеге көйне. Әгәр дә һаманда вальс, Сәйдәш вальсы да бар, рәхәтләнеп чыгып биргә була. Мәсәлән, сез парыгыз белән килсәгез, яки парсыз килсәгез, шунда кызлар я егетләр белән рәхәтләнеп бия аласыз. Һәм иң теге мин яратканы ул да булса, Ильяс инде үзенең дирижер таягын сезгә бирә дә, шуның белән бөтен оркестр белән дирижер итеп карыйсың. Менә ул иң рәхәт, чөнки анда 15 ләп кеше утыра, син аларга ничек дип әйтәм, хуҗа, алар белән эшләп карыйсың.
Һәм ул бердә тегез шундук менә карап торышка җиңел генә тоякна булган кебек. Бердә алай җиңел түгел икән, килеп чыкмый икән. Юганы башта бит күрсәтәләр безгә менә ничек иттереп, чөнки бит әлбәттә инде хәрәкәтен күрсәтәләр. Ләкин бит анда кайсыдыр җирдә, мәсәлән, скрипка уйнарга тиеш, кайда анда гармон, анда кайда барабан яки башкасы, аны бит төртеп күрсәтергә дә кирәк. Ана шуларны күрсәтәмез. Аннан соң Ильяс шунда сиңа килә дә инде ярдәм итеп җибәрә дә, оркестр гүр килеп зур итеп матур итеп уйнап тәмамлый. Моны инде әлбәттә рәхәтләндереп, фото, видеога да төшереп була, шуннан соң инде бу сиңа мәңгегә тарихка калачак. Фото, видеодан бигрәк менә ул күңел халәте истә кала, чөнки ул онытылырлык түгел. Оркестр белән идарә итеп карагыз. Ещё менә бу бит инде балаларга да кызык. Балаларга да, зурларга да, олыларга да, өлкәннәргә. Кадерле достар, әле сезнең вакытыгыз бар, җәйнең әле июль айы гына, шуңа күрә рәхәтләнеп, менә шу экскурсияларда катнашып, үзегезгә рухи азык алып кайтып китә аласыз Тинчурин театрыннан. Аннары соң тагын бер чара турында да мин әйтмичә китә алмыйм. Бу инде сезнең легендар Кара Булат. Легендар Кара Булат, ул инде безнең Болгар шәһәрендә уза торган чара. Ул җәй саен без аны көтеп калабыз инде, чөнки әлеге чара Болгарда, безнең бит инде анда Кара Булат дип инде шул бина, Болгарның бинасында булган 7 кыз легендасына үрелеп барган Рената Харис һәм инде Эльмир Низамов бергә иҗат иткән опера, Кара Булат операсы, һәм шуны быел да тәкъдим итәчәкләр 16 август көнне, анда безнең 16-сыннан 18 августка кадәр Болгар җирлегендә булачак Россиянең рухи дөньясы дигән фестиваль. Шунда ачык һавада карарга мөмкин булачак. Әлбәттә ул үзенә күрә аерым бер шоу бәйрәм. Аерым шоу. Моны мин үз күзләрем белән бер күргән идем узган елны. Шуңа күрә кадерле тамашачылар, сезгә дә тәкъдим итәм. Бу чынлап та моны үз күзләрем белән карарга кирәк. Илфак, тагын бер сорау бирәм инде. Менә шәхсән үзеңнең җәең ничек уздысың? Без инде менә теге алга таба театр турында сөйләштек. Менә монда инде сайтка да кирип карап була, барысы белән дә танышып була. Менә шәхсән үзеңнең җәйге ялларың ничек узды икән? Рәхәт. Беләсезме, быелгы җәй искиткеч рәхәт булды. Беренчедән, иссек көннәрдә безгә ял туры килде, без рәхәтләнеп ял иттек, балалар белән, мин гаилә бит инде, театрда эшләгәндә, анда театр, радио, университет булганда, анда вакыт җитмидер, монда инде рәхәтләнеп балалар белән ял иттек. Әлбәттә, теге бассейннарда сулар кирдек. Өйдәге ишек алдагы эшләр, авылга кайту. Мин алай теге чит илләргә бармадым, ләкин ялым бик теге канәгатьләнерлек һәм инде тагын бер хыялым, ул да булса җәй башлангачтан мин ниһаять көтәм, тәк утырып кына булмый, шуңа арада утырып уша киңәя башлаганым, җигерә башлыйм дип җәй буе җигердем, бер рәхәт шундый. Безнең теге хан дигән эт бар, зур инде, 8 яшь, шуны ияртәм дә иртән сәгать 6-дан торып, без йөгереп кайтабыз, ул безнең теге салмышта торабыз инде, без белән анда табигатьтә көн саен диярлек иртәнге матур табигатьне карап, хозурланып, ял итеп, фикер туплап, рәхәтләнеп ял иттем. Минем инде дөресен әйткәндә сагындым, эшлисем килә, коллегаларымны, дусларымны күрәсем килә, тамашачы белән менә шу алган бөтен көчемне, энергиямне тамашачыларыма бүләк итәсем килә, чөнки сагындырды, эшем сагындырды. Шәп, менә инде андый мөмкинлек булачак. 29 июль көнне Алла бирсә, инде сезнең театрга без килеп, сезнең матур спектакльләрегезне карарбыз. Бик рәхмәт, Илфак, бүгенге иртәңне безнең белән башлаганың өчен. Рәхмәт чакырганыгыз өчен. Без тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Сезнең хозурга шигъри мизгел тәкъдим итәбез. 60-нчы елларда татар поэзиясына үз лирик герое, кабатланмас стиле белән килеп кергән Мөдәррис Әгләмовның шигырьләре укучысын һәр вакыт уйландыра. Татарстан дәүләт телевидениесе телләр комиссиясе белән бергәлектә Мөдәррис ага Әгләмовның бай иҗатына багышланган фильм әзерләгән иде. Аның тулы вариантын сез trt.tv.ru сайтына кирип карый аласыз. Бүгенге чыгарылышта без аның берникадәр кыскартылган язмасын карап үтәрбез. Үзең үз теләгең белән үз тамгаңны киртләгән тукталып калмаска тиеш халкың тапшырган каләм. Үз сукмагың үзең салдың, беркем көчләп кертмәгән. Карасы бетсә каның бар, халкың тапшырган каләм. Җырны шикләмәгән вакыт, гомерне шикләгән.
рәнжеп туктамасын сиңа халкың тапшырган каләм. Дәрес Әрләмов 20 гасырның 2нче яртысы, 21 гасыр башы татар поэзиясе үсешенә зур өлеш керткән шагыйрь. Ул татар поэзиясын сүз-сүрәт, фикер, фәлсәфә ягыннан байыта һәм үз артыннан тулы бер мәктәп калдыра. Бу нәрсәдән гыйбарәт? Беренчедән 60-нчы еллардагы шәкли мавыгулар, кыска шигырьләр, Көнбатыштан ингән сүрәтләү алымнары, мавыгулар ничектер шуны арткара китеп, халык иҗатына, халык ышануына игътибар итте. Һәм бигрәк тә менә шул Тукай иҗатына, аннан килгән башка зуррак шагыйрьләргә, Хәсән Туфан иҗатына бурылыш сизелде һәм моның бурылышның башында, алгы рәтләрнең берсендә, әлбәттә, Мәдәрис Әгълам иде. Тормыш безне сыный адым сайын. Судан ала, сала утына, яктылыкны күргән көннән алып, ул сынарга безне тотына. Мин 46 елның 13 октябрында Зәй районы 5 Субаш авылында колхозчы гаиләсендә туганмын. Балачакта ук әти-әнием бу дөньядан китеп барды. Мин Рәсима апа тәрбиясендә үстем. 1965 елда Казанга килдем. Университетның татар теле һәм әдәбияты бүлегенә укырга кердем. Тик укуны үзәргә мәҗбүр булдым. 74 елдан башлап фәкать шигърияткә бирелдем. Biz yüzəbiz. Dünya bizgə bişik. Yox, ol kimə? Biz barabız işib. Kişi icad etken maturlıqlar bizning bilan bara tirbəlişib. Bizdən sında birgə barışaqmı? Bu teatr мәңге қалашақмы? Бүгінгі кеше қабатланашақмы? Қабатланашақмы бұл кеше? Үлә алмым шуны белмешә. Мәдәрис Әгъләмов татар поэзиясе өчен гадәти булмаган, моңа кадәр башка әдипләр мөрәҗәгать итмәгән образларны символ итеп күтәрә. Аның алып килгән яңалыгы менә шул була. Мисал өчен Нәсел, Сабан, Туй тәрәзә кебек образлар Мәдәрис Әгъләмов шигырьләрендә символ статусына, символ дәрәҗәсенә күтәрелә. Һәм алар аша Мәдәрис Әгъләмов татар укучысына үзе турыдан-туры әйтә алмаган фикерне җиткерә. 1969 елда язылган Дәште аңа бер юлаучы, Ушак урыннары кебек шигырьләрендә ул милли проблемаларны кискенрәк калкытып чыга башлый. Мисал өчен Ушак урыны образы ул инде татарның фаҗигале үткәнен бәяләүгә юнәлтә. 60-70 еллар шигендә милли мәсьәләләрне күтәреп чыгу һәм татар язмышы хакында фикер әйтү ул инде Мәдәрис Әгъләмовның талантлы каләм иясе генә түгел, гражданин үз милләте алдында җаваплы шәхес булуында һәм шул ук вакытта хөр, азат фикерле шәхес булуында раслап килә. 1967 елда язылган Иракка китеп кара шигырендә ул татар халкының язмышы мәсьәләсен күтәреп чыга. Һәм үз язмышыңны, үз мәсләгеңне Иракка китеп карап бәяләү генә отышлы дигән фикерне җиткерә. Бу яктагы көннәремнең соңгысы җитеп бара. Кемдер дәшә кебек миңа. Иракка китеп карасың. Иракка китеп кара.
үз халкыңның киләчәген, үткәнен, бүгенгесен, кайгысының, шатлыгының, зурлыгының белер өчен еракка китеп кара син. Еракка китеп кара. Бүгінге шулар иде, біз сезнең белән сау булашабыз, исән имин булыгыз. Ja, was ist gut? In das Bach. Йөрәгемнән кайнар хисләр, ургылы бага ага. Синең өчен генә яшим, шушы якты дөньяда. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килшикил тутып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килшикил тутып кара. Елмаюың кояш нуры, борчуларыма дәва. Ник ялындырган буласың, йөрәккә ясап яра. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килшикил тутып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килшикил тутып кара. Яратсаң син газаплама, пышылда кулагыма. Йөрәк күлгә әйләнә бит, сулар сип якынына. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килшикил тутып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килшикил тутып кара. Ышанмасаң йөрәгемне килшикил тутып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килшикил тутып кара. Килшикил тутып кара. Килшикил тутып кара.